Контракт негізінде хәрби хезмәт сайлаучыларга хәзер өстенлекләр күбрәк. Әлеге хезмәткә 18 яшьтән алып 60 яшькә кадәрге гражданнар чакырыла. Командир карары буенча 65 яшькә кадәр булганнарның да хезмәт итү мөмкинлеге бар. Хәрби хезмәтне Татарстан, Россия территорияләрендә, шулай ук Үзәй районы хәрби комиссариаты каршында да узарга була. Военнослужащие при заключении контракта им выплачивается, это касается всех, единовременная денежная выплата в объеме 195 тысяч рублей и в дальнейшем пакет льгот. Если в дальнейшем будет служить по контракту, это возможность получения жилья за счет государства, это личную собственность, это во время прохождения военной службы служебное жилье, это бесплатное медицинское обслуживание, это возможность стать участником боевых действий. Контракт буенча хезмәт итәргә теләүчеләрнең сәламәтлеге җинаять җаваплылыгына тартылу-тартылмавы тикшерелә. Хезмәт итү турында килешү төзелү белән 195 мең сум күләмендә бер тапкыр түләү бирелә. Махсус хәрби операция зонасында хезмәт иткәндә айлык түләү 204 мең сумнан башлана. Югары һәм урта һөнәри белемнәре булган егетләр чакырылу буенча хәрби хезмәтсез генә контракт төзи ала. Также могут заключить контракт о прохождении военной службы те ребята, которые еще не служили в армии, но имеют среднее или высшее профессиональное образование. Для них, наверное, намного интересно проходить военную службу в пределах Республики Татарстан. Контракт буенча хәрби хезмәт хакында тулырак мәгълүматны район хәрби комиссариатыннан белергә мөмкин.